дип без инде филологлар, авырлык дип фән буенча авырлык түгелдер, но караш, караш. Татар кешесе бит, татар кешесе рус теле укыта. Менә шунысы авыр булды беренче мәлдә. Ну, татар кешесенә бит инде шикләнеп карыйлар. Рус теле үзе беләме соң? Ата-аналар э, балаларны сиңа ничек әйтим инде? Ата-аналар сиңа э, ышаналармы, юкмы, аны ышанычны э, дауларга бик кыен иде башта. 17 елны бик авыр булды инде психологиктан. Иң беренче без эшебез югалтабыз диеп еламадык. Ул э, халыкта бик э, ни э, акча югалтасы, эшегез югала дип еладыгыз дип әйтәләр безгә. Юк. Тел юла, югала дип еладык без. Телне югалтабыз диеп. Без ярар беләбез телне. Ярар 80 елны туган балалар әле телне белә. Ә хәзерге 21 гасыр 2015, 16, 17 елны туган балалар ул татар телен белерләрме соң? Грамматика авыр иде безнең рус төркемнәренә, рус балаларына. Грамматика төркеме бик авыр иде. Ник аларны яңа китапларны Энгельс Фаттахович күрсәткәндә 17 елны без кычкырып еладык. Ник соң ул китапларны безгә кайтармадыгыз дип кычкырасы килде без ул телевизор каршысында. Ник соң безнең мәктәпләргә кайтмады ул коммуникатив технология дәреслекләр? Кычкырып елап чыгалар иде бит 4 класста тестированиедән. Хәл фигыльный сораулар бар иде бит 4 сыйныфта. Хәл фигыль. Алар бит аны өйрәнәләр 7 сыйныфта гына рус телендә.